الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا على الأئمة خلفاء رسول الله على تحقيق أمير المؤمنين حضرة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Бөтен кимчелекләрдән пак булган 18 мең галәмнең яратып һәрбер җан иясенә ризыгын да тапшырган, ризыгын да биргән Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә шиксез мактаулар, хәмд сәнәләр булса иде. Һәм аның хак илчесе, ахыр заман пәйгамбәре Мухаммад алейхиссәламгә бәгыремездән чыккан салават-и шәрифләребез, догаларыбыз булса иде. Бүген җомга көнне дип гөселләнеп, пакланып мәчеткә килгән дин мөселман кардәшләрем, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ислам тарихында бик зур вакыйга килә. Безнең Миграҗ кичәсе килә. Бик әһәмиятле бер кичәләрдән һәм ислам тарихында бик зур бер хадисә булган Расулимыз белән саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Коръәни Кәримдә Аллаһ субхана ва тәгалә Исра сүрәсендә безгә хәбәр бирә. Әстәгыйзу биллаһ, бисмиллаһир рахманир рахим. Субханаллази асра би абдихи ләйлән минәл масҗидил харам иләл масҗидил акса аллази баракна хавлаху линурияху мин аятина иннаху хуас самиул басир. Субханаллази, Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә пак булган Аллаһ Тәгалә, бөтен кимчелекләрдән пак булган Раббымыз әсра йөртте би абдихи, үзенең бәндәсене, ягъни Мухаммад алейхиссәламны йөртте ләйлән, кич белән, минәл масҗидил харам, мәчет харамнан, ягъни Кәгъбәтуллаһ тирәсендә булган мәчете харамнан башлап кая хәтлек иләл масҗидил акса, Мәсҗидул Аксага, Куддус шәрифендә Мәсҗиде Аксага хәтлек йөртте. Шундый Мәсҗидул Акса баракна хавлаху, без аның тирәсене мөбарәк кылдык. Ягъни бөтен пәйгамбәрләр анда күмелде, бик мөбарәк бер урын. Ни өчен без пәйгамбәремезне шунда алып бардык? Линурияху мин аятина, анарга аятларны күрсәтер өчен. Ягъни дәлилләремезне анарга кызык нәрсәләрне күрсәтер өчен. Иннаху хуас самиул басир, дөреслектә Аллаһ Тәгалә һәм бик тә ишетүче һәм күрүче. Дөреслектә бу дәрәҗәгә Расулимыз ирешкән дәрәҗәгә Миграҗ кичәсендә беркем дә ирешмәде. Бер пәйгамбәр дә бу дәрәҗәгә ирешмәде. Бу бик зур хадисә булган. Хәтта Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә белән күреште генә. Гафу итегез, ишетте, сөйләште, ягъни аның белән сөйләшеп 70 мең пәрдә аша сөйләшү булды. Ләкин Расулимыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм һәм күрде, һәм сөйләште дип әйтелгән. Ягъни Расулимызның дәрәҗәсен күрсәтә. Бу кыска гына дигәндә Расулимыз саллаллаһу алейхи вәсәлләм Кәгъбә диварына таянып ятып тора иде. Ягъни үзе әйтә, мин йокы белән уяулык арасында идем. Аннан соң Җибраил фирештә килә, Бурак дигән исемле бер хайван белән, шул Буракка утырып, Расулемыз саллаллаһу алейһи вәсәләм Мәдинәдә, Мәккәдән Куддус шәһәренә, ягъни Мәсҗидул Аксага бара. Йөри һәм анда бик күп пәйгамбәрләр, бөтен пәйгамбәрләр җыеп, инде алга сафка чыгып, аларга имам була Расулимыз саллаллаһу алейһи вәсәләм. Намазны укытып, инде моннан да күрсәтә Расулимызнын дәрәҗәсе, бөтен имамларның имамы Расулимыздыр. Имамул әнбия дип анын бер нәсәп кушаматы бар Расулимызнын. Аннан соң Расулимыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм Җәбраил фәриштә белән күкләргә эчә, оча һәм күкләрнең һәм һәр капысында үзенә кадәр җир йөзендә килеп киткән пәйгамбәрләр белән күрешә. Бөтен пәйгамбәрләрне күрә, бик күп нәрсәләр күрә инде. Җәннәтне күрә, җәһәннәмне күрә, арш, аршу әгъләне күрә, аршка баса аягы белән. Аршка басып аякка. Шунда күрә инде каләмнең язганыны ишетеп тора идем дип әйтә. Шуны хәтле каләмгә якын була, каләм беләсез, ләүхил махфуз бар, анда тәкъдирләр язылган. Шуларның даже тавышыны ишетә каләмнең язганын. Аннан соң шундый бер урынга киләләр. Җәбраил фәрештә әйтә, Миннан, мин моннан соң дип әйтә, бара алмыйм, миңа рөхсәт ителми дип әйтә, моннан соң син үзең генә бар дип әйтә. Һәм бу урын ничек әйтелә? Коръәндә Сидратул Мунтаһа, ягъни теге иң ахыргы ноктасы. Бу матди галәмнең вот этого всего мирского, мирской мир, вот этот, как называется, есть духовный мир, есть матди бер галәм бар. Вот анарга хәтлек җитә, все, ягъни матди як бетә, мәгънәви, ягъни рухи бер галәм башлана. Җәбраил фәрештә әйтә, мин анда хәтлек уже анда барырга миңа рөхсәт юк, а то мин янам дип әйтә. Син үзең генә бар дип әйтә. Расулимыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе сәфәргә чыга һәм Аллаһ Тәгалә белән күрешергә шундый бәхеткә ирешә. Аллаһ Тәгалә белән күрешә, сөйләшә. Һәм китапларда язылган 10 мең сүз, кәлимә дип әйтелгән, 10 мең кәлимә сөйләшәләр дип әйтелә риваятларда. Һәм беренчесе нәрсә әйтә? Расул Мусасын килү белән, күрешү белән Әт-тәхияту лиллаһи вәс-салават вә тайбат. Безнең укыган әт-тәхиятны укый. Бөтен гыйбадәтләр мал белән, тән белән, тел белән нинди гыйбадәтләр бар, барсы да Ходай өчен дип әйтә, Аллаһ өчендер. Аллаһка махсус. Расулимызга пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә Расулимызга җавап бирә: "Ассаламу алейкум, әйюһан набийю ва рахматуллаһи ва баракатуһ." Эй, пәйгамбәр, сиңа Аллаһның сәламе, рәхмәте булсын. Расулимыз да әйтә: "Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи салих." Миңа, безгә һәм бит миннән соң килгән барча изге бәндәләргә дә булса иде. Сәлам. Ягъни үзебезнең үзеңнең генә турында әйтми, бөтен изге бәндәләрне дә Расулимыз саллаллаһу алейһи уммәтене искә алып, сәлам булсын дип әйтә. Аннан соң фәрештәләр моны ишетеп, Әшһәдү әллә илаһа иллаллаһ ва әшһәдү әннә Мухаммадин абдуху ва расулуһ дип әйтәләр. Бу сүзләрне фәрештәләр әйтәләр. Без моны намазда укыйбыз. Шуңа күрә Расулимыз әйтә: Ас-салату ми'раҗул муъминин. Без намазга баскан вакытта миграҗда булган кебек дип әйтә Расулимыз. Ягъни намаз ул мөселманның миграҗы, вознесениесе. Һәр көнне Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәбез. Аннан соң Аллаһ Тәгалә сорый: "Эй, Мөхәммәд пәйгамбәр, сиңа нәрсә кирәк? Сора миннән. Бөтенесен бирәмен. Нәрсә сорасаң, шуны бирәмен." Расулимыз саллаллаһу миңа бер нәрсә дә кирәкми дип әйтә. Я Рабби, ялгыз минем уммәтем турында миңа хәбәр бир. Алар белән нәрсә булачак? Миңа шул кирәк. Аллаһ Тәгалә, эй, хабибем, кайгырма, мин аларны гафу кылдым. Аллаһ Тәгалә күрешкәннән соң Ягъни кунакка барган нәрсә эшлиләр? Кунакка киләбез, кунакка кунактан кайтканда безгә нәрсә бирә? Күчтәнәч. Гостиница дают же, то есть, когда уходишь с гостей, тебе гостиницы дают. Аллаһ Тәгалә тоже гостиницы. Теге күчтәнәч бирә. Нәрсә күчтәнәч? Өч нәрсәне бирә. Намаз, аннан соң Бәкара сүрәсенең ике соңгы аяты Амана Расуле дигән. Өченчесе дә бөтен мөэминнәрне гафу кылдым дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бөтен мөэминнәр гафу кылынды. Шуңа күрә менә шундый Расулемезнең без өммәте, шундый изге, зур дәрәҗәле бер пәйгамбәрнең өммәте булабыз. Расулемез кайткан вакытта су нәкъ шулай ук дип әйтелгән, тәһарәт алган вакытта су дип әйтелә, комганда дип әйтә, селкенеп калган иде. Шулай итеп кайтканда да селкенеп кала, һаман селкенеп тора иде. Менә шул вакыт эчендә Аллаһы Тәгалә тагын бер вакыт тапкан. Бу бик зур хәбәр безнең өчен һәм бөтен мөэминнәргә бу шатлык булган, испытание дә булган һәм аннан соң инде шатлык булган. Әлә инна әхсәнәл кәлам вә әбләган низам кәламуллаһил маликил азизил галлам кәма калә Аллаһу тәбарака фил кәлам ва иза кури'әл Куръану фастами'у ләһу ва анситу ләалләкум турхамун.